Шумшиннен желеген йылдызның кілті-кілті ялқын түгілді. Икәү тойған рәхәт қайнарлықта шул ялқыннан көшті түгілме. Мәхәббәткә безнең сакланганда елга кары ярдан үрелеп. Шал янки тал чакларын сагына елга яры буйлап йөренеп. Ак бәхеткә күмгән айлы төндә таң атуны көттек. Таң атты. Көн туганда 2 яшь йөрәкне язмыш сөю биреп юатты. Кара мемәле йөзеңә, сипим гына чәчеңнән. Битләрем белә тойдым мин юеш күзең яшеңнән. Бәхет яшьләре дидең дә, нигә мине алдадың? Соңгы тапкыр бәхетемне мин дә үбеп калмадым. Шыраттым да, туктап калдым. Кузгала алмый тик торам. Сен инде күздән югалдың, күптән буш калды урам. Әйләнеп килерсең диеп, ышанып һаман көтәм. Синең эзләреңне күмеп, каргына ява күктән. Үзең дә юк, эзләрең дә. Вакыт тиз узды шулай. Гомергә бер керә торган. Төш кенә булды бугай. Төш кенә булды бугай.